Гап-гади теплицаларда кып-кызыл булып ул уңыш берип үсеп утыручы помидорлар гаҗәпләнү катыш суклану уята. Бер-берсенең авырлыгы 750 граммга кадәр җитә. Январда эшне башлыйбыз, утыртыла февральдә, февральнең 20-ләрендә помидорлар утыртыла. Бу ике теплицага 2350 примерно шуңхатлык тип помидор була инде. Менә моны, например, алабыз да, аннан бөтен яфракларын җыеп чыгарга кирәк аларның. Аннан шул кисене алырга кирәк. Шубы аннан үсеп чыга шунда. Эш күп. Башларын алып куярга, аннан тагын озынрак үсмәсен өчен. Рәфис һәм Рәмзия Фәйзуллиннарның яшелчәлек белән шөгыльләнә башлауларына 4 ел. Алдан үз бакчаларында 2 теплица төзиләр. Берсендә кыяр белән помидорны бергә утыртканнар, ә икенчесендә бары тик помидор гына. Сортлары төрле. Безнең основной бара Agent сорт, аннарысын Mojito утырттык быел, Gilgal F1, аннары Vasanta F1, Katya F1, аннары розовыйлардан Meishuai, Pink Paradise, менә быел шундый яңа сортлар белән эшләп карыйбыз инде. Быел 3нче теплица төзегәннәр, монысы ягылмый. Биредә помидор үсентеләрен апрель аенда утыртканнар. Июль уртасында өлгерәчәк икән. Помидор үсентеләре кыска сабаклылар. 20-25 см аралыкта озын чокырлар ясап утыртканнар. Көн дәвамында берничә тапкыр бүлеп тамчылап сиптирәләр. Монда яңа җиргә утыртканлыктан тирес тә кертмәгәннәр. Сәркәләндерү өчен умарта алып җибәргәннәр. Салкын булса, монда 5 градуска җылырак була шул термос өчен. Сорт монда утырттык розовый 1300 штук. Аларны инде без искә хәтле үстермибез, индетерминатларны кебек где-то 6 кистән соң башларын кисәбез, чтобы тизрәк тулсын өчен. Теплицаларда экологик яктан чиста яшелчә үсә, ашлама урынына тирес кулланалар. Улларына кыяр помидор үстерү осталыгы гаилә башлыгы Рәфик агадан күчкән. Өлкән Фәйзуллиннар төп нигездә кеше улы гаиләсе белән яши. 7 сотый җирдә төзелгән теплицада яшелчә үстерәләр. Рәфик ага район башлыгы Алмаз Әхмәтшинга җирле товар җитештерүчеләргә ярдәм өчен рәхмәтле. Алмаз Әлимович, ул безгә бик зур поддержка ясый. Ничек әйтеп буланы, потому что без үстерә беләбез. Реализация бар бит әле. Мактау Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Сүбхәнәһү ва тәгалә мактау. Алардан башка бер нәрсә юк. Сатуга иртән җыган, яңа гына өзеп алынган помидор кыяр алып чыгалар. Помидор җыярга кичкеләр рания дә булыша. Хезмәткә мәхәббәт һәм нәтиҗәләргә зур тырышлык куеп ирешеп буласын Фәйзуллиннар дәвамчыларына эш аша өйрәтә. Авылда да үз эшеңне булдырырга мөмкинлек бар. Иң мөһиме теләк һәм максат кирәк ди. Әтиле уллы Фәйзуллиннар.